бүгін біз Манлайса ясыбыз. Ул башкорт кызларының баш киеме дип әйтсәм дә була инде, шундый бер повязка сыймак, чөнки ул баш киемен кичкенә кызлар гына һәм кияүдә булмаган кызлар гына кигән. Аның дагы беләсезме ничек башкортлар милли киемендә генә түгел, һәм башка милли киемнәрдә дә һәрбер детальны, һәрбер костюмдагы ниндидер орнаментлармы, ташларның да үз сүзе бар иде, үз тарихы бар иде. Мин алай әйтергә тиеш түгел, әмма дә ләкин хәзерге вакытта андый нәрсә юк, без бит ничек алабыз. Менә бу матур икән диебез дә куябыз, әйме бит. Аның уйламыйча, аның тарихы турында, аңа алай ярый микән, юк микән дип, һәм башка ансы инде генә тарихка киттем. Безгә бүген кирәк була менә нәкъ шушы баш киемен эшләр өчен берәр тасма. Мин алдым. Стилизация ясыйбыз. Иң мөһиме әйтеп китәргә кирәк, стилизация күбрәк сәхнә өчен ясыйбыз бүген. Бик тиз генә гади генә эшләнә торган баш киеме. Аның өчен безгә кирәк була берәр тасма. Мин алдым репсовая лента дип атала ул. Шунысы бар, этно костюмда шушы тасмаларны кызыл яки кара төстә алалар иде. Мин инде кызыл төстә алырга булдым. Заманаша итеп ясыйбыз. Инде сез ясаганда костюмга туры килсен дип, тукымасында, төсендә үзегез сайлыйсыз. Мин инде мисал өчен ясыйм. Аның өчен безгә кирәк була бер генә мерка алырга. Менә башның иң чыга торган җирләреннән мерка алабыз. Димәк, башның размерын. Менә минем 51 булды. Бу димәк бала. Бик кичкенә генә. Соңыннан менә шушы 51 сантиметрны тагын берәр сантиметр мин калдырам шов өчен. Димәк, 53 сантиметр була безнең. Менә шушлай итеп. Бу безгә башка кирәк түгел. Менә шушлай итеп кисәм. Бу безгә кирәк. Соңыннан менә шушы тасманы төрле матур тасмалар белән ясыйм. Этно костюмда ул дагы бик матур бизиләр иде, төрле инде тасмалар белән, тәңкәләр белән бигрәк тә инде. Тәңкәләр ул һәрбер халыкта, һәрбер милләттә инде дип әйтик, этно костюмда тәңкәләр ул оберег шикелле иде. Кеше хатын-кыз инде йөргәндә тәңкәләр бер-берсенә бәреләләр иде, һәм инде күз тимәсен диеп, утрированно әйткәндә, шайтаннар кыз янына килмәсеннәр өчен эшләнәдер иде. Менә мин шушындый тәңкәләр таптым. Шунысы мөһим, иң мөһиме булырга тиеш, сүрәтсез булырга тиеш ул. Мин тапмадым инде, минем сүрәт белән була. Сүрәт ягын мин эчке якка калдырып тегәрмен дип уйлыйм. Менә шушлай итеп башта тезеп карыйбыз. Матур буламы, юкмы икәнен карыйбыз. Менә шушлай итеп. Тәңкәләрне бер-берсенә тиярлек итеп тегеп куярга кирәк була. Менә шушлай. Димәк, тегеп куйдык дип уйлыйбыз. Һәм инде башка төстәге тасмалар алам. Мәсәлән, мин менә шушлай итеп тегеп куясы килсә, менә шушындый тасма алам. Менә шушлай итеп тегеп куябыз аларны. Тәңкәләрне тегеп куйдым.
кушты. Менә шушылай итеп матур итеп кушарга, кисәргә кирәк була. Тәңкәләрне әз генә ясадым, чөнки бу без аңладык иде бала икәнен. Бала өчен генә менә шулай матур гына итеп шулай итеп киертеп куябыз. Менә шундый бик матур гына баш киеме булып чыкты. Димәк, ул баланы саклый, оберег була. Һәм инде аның тагын шундый дәвамы бар иде. Менә булай гына да булуы мөмкин. Шулай ук менә шушы тасмага тегеп куялар иде. Берәр колакча шикелле инде, име бит колакларны ябыр өчен. Менә шушы кисәктә генә күрсәтәм. Аның менә шушылай да элементы буладыр, менә шундый элементы. Менә булай итеп китәдер, баш очыннан китәдер. Мин куеп кына күрсәтәм, баш очыннан китеп, накосникка китәдер. Ул мондый озын буладыр һәм шул ук менә шушы элементта шулай ук берәр тәңкәләр тегеп куялар иде. Коралмы, бисермы, шунысын да әйтәсем килә. Һәрбер ташның, һәрбер тәңкәнең үз тәҗрибәсе бар иде. Булай гына текмиләр иде аны. Чөнки балаларга инде шундый бер кечкенә генә облегченный вариант ясыйлар иде. Что еще надо рассказать?